Башкортостан каналында хәйерле ерте республика тапшыруы һеҙҙең менән бергә аднаны башлап ебәреүсе хеҙмәттәшем Рәлиә Сәхипгәрәева һәм мин Ғәлим Янибатуллин бүгін студияла эшләйбез. Һәм бағусыбыз Тиастан компанияһы ғәдәттәгесә ҡунаҡтарыбыҙға һәм һеҙгә хөрмәтле тамашасыларыбыҙ тәмле сәйҙәрен тәҡдим итә. Тиастандың хуш исле ҡара һәм йәшел сәйҙәрен байрамда палушкала, магнитта, шан кибеттәрендә табырға мөмкин. Әлбиттә, Башҡортостан символдарының береһе булған Тиастандың филле сәйҙәре бөтә республика өсөн. Турай эфирҙә эшләгәнебеҙ дә иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. 295-92-72 телефон һандарын йыйып, беҙҙең менән бәйләнешкә инә алаһығыҙ. Һеҙҙе ҡыҙыҡһындырған һорауҙарға беҙҙең ҡунаҡ яуап бирергә әҙер. Улар белән танышып үтек. Татар ҡыҙы конкурсында ойоштороусылар һәм әлбиттә был конкурста Башҡортостанға алып ҡайтыусы һәм конкурста ойоштороусы беҙҙең ҡунағыбыҙ Зәлиә Рәфис ҡыҙы Ахунова. Зәлиә Рәфисне хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Хәлдәрегеҙ, кәйефтәре нисек? Дүшәмбелә матур ҡыҙҙарҙы һәм әлбиттә беҙҙең студияға килгән матур ҡунаҡтарҙы күреүебеҙгә икеләтә ҡыуаныслы. Рәхмәт. Без дә бик шатбыз. Шунан хәлдәрегеҙ, кәйефтәрегеҙ нисек? Бер көн ҡалды. Иртәгә безнең финал. Ҡыҙлар матур. Аларны без әзерләдек. Талантлы. Режиссер группасы һәм постановка группасы бик талантлы һәм профессиональ. Матур ҡунаҡларыбыз була, җырчыларыбыз була. Бүләк бар, автомобиль. Без әзер. Быйыл конкурс беренсе тапҡыр Өфөлә үткәнен беләбеҙ. Ә ниндәй конкурс ул? Уның маҡсаттары нимәлә һәм бына матурлыҡ конкурстарынан нимәһе менәндер айырыламы? Матурлык конкурсы, башка матурлык конкурслар белән чагыштырганда, татар кызы, хылукай конкурслар бәйгеләре, алар бит инде безнең кызларны ғөрөф-гадәтләр, тарих аша, матурлык аша, күңел матурлыгын күрсәтергә тели. Монда безнең кызлар купальникта йөрөмәй, шуның өчен мусульманча, үзебезнең телебездә бик матур чара үткәрелә. Шулай ук Нәүрүз гүзәле татар кызы бездә инде ул 92 елдан бирле үткәрелә. Ә менә Чиләбедә бу бәйге халыкара дәрәҗәдә 2 ел үткәрелде һәм былтыр без барып, безнең кыз беренче урынны яулады да һәм шушы халыкара бәйгене Башҡортостанға түнкәрделәр дә хәҙер һеҙ инде яуап итәһегеҙ. Шулаймы? Исеме лә үҙенсәлекле ул ҡыҙҙың. Эдельвейс икәнен иҫләйем. Эдельвейс. Аның исеме турында бик күп. Шәшкә исеме, үзе дә шәшкә кебек матур, талантлы, шуның өчен без бик шатбыз. Барыбер дә әйтәсе килә, үзебезнең республикада үткәндә. Мындай ойоштыручылар Башҡортостан һәм Татарстан хөкүмәтләре, шулай ук Чиләбе һәм Бөтөн дөнья татар конгрессы. Һәм Башҡортостан җирендә бар ойоштыруны алды үз өсенә Берлек мәдәни ағарту ойошмасы. Һәм Хөрмәтле тамашачылар, без турай эфирдә эшләйбез һәм без бөгөн иртәгә Өфөлә үтәчәк халыкара кимәлдәге татар ҡыҙы конкурсы тураһында һүҙ алып барабыз. Студиябыҙҙа ҡунаҡта Зәлиә Рәфис ҡыҙы Ахунова. Ул бына ошо конкурсты ойоштороу һәм үткәреү өсөн яуаплы кеше. Әгәр дә уға һорауҙарығыҙ бар икән, әлбиттә шылтыратығыҙ һәм әлбиттә WhatsApp-ҡа яҙыу мөмкинлеге бар. Бүләккә һеҙ әйттегеҙ автомобиль тиенегеҙ. Шулай да инде. Автомобиль һәр йылына автомобиль бүләк итәләр, үзебезнең илнең маркасы. Анда инде шушы бәйгенең логотипы ябыштырылган була. Җиңүче кыз шушы логотип белән 1 ел йөрергә мәҗбүр була. Һәм ул мәҗбүр менә Эдельвейста йөри, әле һаман алмаган. Ул барыбер реклама. Машинадан алмаган, яки эмблеманы алмаган. Эмблеманы машинадан алмаган. Конкурс халыкара кимәленә сыҡты бит инде. Ниндәй яҡтарҙан ҡатнашыусылар бар? Сит илдәрҙән. Чит илдәрҙән безнең Ҡазақстан, Ирак, Крым Республикасынан да бар. Шулай ук әлбәттә Татарстан, Удмуртия республикалары, Ульян, Оренбург, Ленинград өлкәләре, Әстерханнан да безнең шул хәтле бик чагу кызыбыз бар. Демәк, бына был конкурста Башҡортостан, Татарстанға түгел, һеҙҙең төп маҡсат бына Рәсәй субъекттарында йәшәгән милләттәштәрегеҙҙе лә бергә йыйыу инде. Ул чара ел буена үткәрелә. Сентябрь айында аның 2нче сайлап алу туры үтте Ҡазанда. Монда инде 25 төбәктән ҡызлар килде. Бик күп шәһәрләрдән, өлкәләрдән, төбәкләрдән, республикалардан. Анда инде алар талант буенча ярышты, токмаш кисе буенча да, алар калфакларда чиктеләр үзләре, шамаилләрдә ясадылар, һәм белемнәре буенча, тарих буенча да. Шамаил, ғәрәп хәрефләре белән үз исемеңне язу,
Ona Беренчегә ишеттем. Карагыздар, буны әлбәттә язу һылу белән беррәттән конкурста катнашкан кызлар, мәсәлән, был минем шәхсән фикерем, улар бит үз телен дә белергә тиеш. Үз телен дә, йырдарын да, мәдәниятен дә, биюен дә. Буны конкурста катнашкан татар кызлары, сынлап та әсә телен онытмаган. Буны безнең Һылыукай конкурсында һәр вакытта кызлар башкортса йырлайдар, башкортса һөйләйдәр. Мәскәүдәге конкурста буны безнең төп бурычларның бере әлбәттә Ана теле. әсә телен белү. Әйдән кызларыгызның хәле беләләрме? Беләләр, Әстерхан үзенең диалекты белән сөйләсә, Кырым татары ул саф татарча белмәй. Ул үзенең чыгышын Кырым татар телендә сөйләшәк. Безнең шул хәтле мотор интеллектуальный блок бар. Анда инде хатын-кызның җыелма образын, аларның сыйфатларын, алар төрле танылган шәхесләр аша бирәчәк. Сценарий шул хәтле мотор язылган. Монда инде бәләкәй генә кыз баланың төше формасында башлана, төш күрә ул һәм таныша кызлар белән аларның моторлыгы, сафлыгы, шулай ук бит инде җырлау, биюне дә күрә ул һәм интеллект буенча да белемнәре, аларның Европа стилендә булуларында күрә һәм төш тәмамлана. Әлбәттә, мотор туй күлмәкләре белән туйдан соң бит инде ул һәр әкият туй белән тәмамлана. Шуның өчен киләчәк һәр вакытта да хатын-кызлар кулында. Кызлар иченнән дә бик талантлы. Ана телләрендә сөйләшәләр. Бик күп төбәкләрдән булсалар да, алар һәр елны ниндидер байып килә кызлар. Алар күбрәк, миннән дә күбрәк белә безнең Уфа турында, Башкортстан турында, безнең шушы музейга барасы килә, безнең шушы мәчеткә барасы килә. Алар бик эрудициялы, бик белемле һәм психологиядә бик көчлеләр. Аларга бик, мәсәлән, инде өйрәтеп, баланы кебек өйрәткән кебек түгел. Димәк, улар үзләренең башында бар инде. Башында акылдары бар. Шундый поколение, урысча әйткәндә. Хөрмәтле тамашачылар, без туры эфирдә эшләйбез һәм без иртәгә Фәләү Тәсәк форум турында әңгәмә карабыз. Иртәгә Башкортстан дөнья кимәрендәге тибәйте конкурста каршылай, ул да булһа татар кызы конкурсы. Әгәр дә безнең оештыручыларыбызга һорауларыгыз бар икән, әлбәттә шылтыратыгыз һәм WhatsApp-ка языгыз. Буны WhatsApp-ка килгән һорау һезгә ни өчен Башкортстандан берәүдә генә һайланыгыз һәм Татарстандан берәү генә, әллә бездә матур татар кызлары беткән дип куйды. Башкортстан буенча без 2нче елга үткәрәбез. Һәр төбәктән әйтүемчә 25 кыз килгән. Алар бит инде җиңүчеләр. Менә шушы җиңүчеләр арасында да тагын да 12 кыз җиңеп чыкты. Тагын да шуны әйтәсем килә, 13нче урында безнең 6 кыз. Мәсәлән, Алтай, Төмән, Санкт-Петербург өлкәләрендә тагын да кунак итеп без аларны чакырабыз. Шулай итеп без 19 регионны көтәбез иртәгә. Аларны урнаштырабыз, чакырабыз. Булар инде шушы төрле оешмаларның җитәкчеләре, шушындый бәйгеләрне оештыручы, эмоциональ үз телен яраткан, тарихын яраткан һәм дә инде аның өчен бик күп көч салган кешеләр килә. Шулай итеп иртәгә бик күп регионнарлы номерлы машиналар күрәчәксез әле. Бuna проект турында укыганда, уның катнашучылар арасында төрле яшьтәге һәм төрле милләт кешеләре бар дип укыгайным. Унда татар кызлары гына катнашырга хокукмы? Ленинград өлкәсеннән әтисе татар, әнисе башкорт ханымы булган кыз да бар. Монда телне белү. Ул урысмы, башка милләттән булсынмы, менә шушы телне белеп, үз өлкәсен яклаган икән. Без аларны шул хәтле шатланып каршы алабыз. Иң беренче кыз менә матур булса, талантлы булса, алар белән эшләү рәхәт. Һәм менә безнең алар белән эшлиләр. Безнең режиссер Акбердина Абушахманова Гүзәл Марс кызы җырларга өйрәтә һәм ярдәм итә, тавышларын куя. Афарима Акчурин, Мәхмүд Фатыйхов аларның телләре белән шөгыльләнеп барып, синтагма басымнарын куярга кирәк. Алар бит тамашачыга сөйли, алар бөтен дөньяга сөйли. Шулай итеп Бирнәфис Санировна аларга милли блокта аларны бийтә, җырлата. Бик күп көч сала Сорокин Андрей Евгеньевич. Шулай да буна замана татар кызы, заманса татар кызы ниндәй булырга тиеш? Образы бармы яки буна бүгенге иртәгәге конкурстан һуң хәтта замана татар кызын аныкларга тиешсегезме? Шуның өчен дә безнең интеллектуаль блок бар. Анда инде хатын-кызның сыйфатларын җыела. Мәсәлән, моң, сабырлык, шәфкатьлек, батырлык һәм бу җыелма образны
Шунан да хатын-кыз һәр вакытта да кемнәндер өйрәнә. Менә шушы сыйфатларны җыелма образы итеп идеаль хатын-кыз нинди булырга тиеш? Идеаль гына түгел, үзебезнең мөселман хатын-кызларындагы булган бар сыйфатлар да, мәсәлән, татар халкында да, башкорт халкында да, барыбызда да бар. Һәм шул сыйфатларны тагын да тирәнрәк ачып, без тамашачыга бирәбез. Һәм кызлар шул образны күрсәтергә тырышалар. Безнең шундый дизайнер Степанова Наталья Анатольевна шул хәтле матур иттереп кызларга костюмнар текте. Алар бит чабыр-чабыр аерылып татырга тиеш түгелләр бу блокта. Монда басым ясала аларның телләренә һәм шушы образны, шушы хатын-кызның сыйфатын ачуда басым ясала. Халыкларда кем баһалаясак? Баһалама агзаларында кемдер бар? Әле үк әйтелмим иртәгә. Айдар Галимов бар. Шуннан соң үзебезнең берлек оешмасыннан булачак бит инде. Мәдәният министрлыгыннан Башкортстан Республикасы буенча безнең театр Нур директоры Илдар Агзамович булачак. Шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессыннан һәм шушы халыкара бәйгесенең дирекция директоры Колесникова Елена Рафиковна да булачак. Менә шушылар. Һәм инде Ак Калфак оешмасы рәисе Кадри Рәис. WhatsApp-ка килгән тагыла бер һорау үзелие. Башкортстан исеменнән был конкурста кем катнаша һәм кем еңеүче буласак дип уйлайсыздар? Бездән әлбәттә Регина Равилова катнаша, ул безнең былтыргы финалистка. Безнең оештыру комитеты җыелып, без башка кастинг оештырмадык. Чөнки яңа гына үткән бәйгедәге кызны сайлап алдык та Эдельвейс катнашкан бәйгедән. Һәм шулай иттереп Регина Равилованы сайладык. Мине менен тапшырудың Икенче ярдәмдә Зәлиягә килгән тагыла бер һорау, WhatsApp-ка килгән тагыла бер һорау. Концерт кайда үтәсәк һәм татар кызы конкурсы ни өчен даими гына уның урыны юк дип райда. Даими гына урыны юк. Ни өчен ул Россия калалары буйлап йөри? Ул быелдан гына әйтик. Быелдан гына күчте. Менә хәзер инде кайсы кызны сайлыйлар һәм шул төбәккә күчәдер дип уйлыйм. Чөнки бүләккә таж да бүләк ителә, алтын таж ул кызда калмый һәм күчерелмә рәвештә йөри, шулай иттереп менә шулай дип күчәчәк. Тагын да даими урын юк. Ни өчен? Кайда? Башкортстан дәүләт залында үтәчәк бу. Концерт залында сәгать 6-да башлана. Шулай концертлар безнең Дина Гарипова да катнаша, Голос телепроектының җиңүчесе. Шулай ук бизишәк шушы бик матур чараны бәйгене Татарстан Республикасы бию һәм җыр ансамбле. Яңарак кына сездә күрдем премьер егетләр җырлады. Алар дуэт белән Идрис Газиев белән дә башкарачаклар, шулай ук Илһам Валиев. Матур булачак концерт номерлары белән кызларның матурлыгын да югалтмыйча без күбрәк ир-егетләрне чакырабыз. Билет калды микән әле? Билетлар күбрәк чакыру белән, чөнки регионнар да күбрәк. Мәсәлән, бит Әстерханнан 40 кеше килә, Чиләбедән шулай Татарстан. Билетлар сатуда бар. 40 кеше Әстерхандан? Улар нимә югалтканнар? Шул дигән куркалармы кызлар өчен? Куркалармы, яраталармы үзләреннән килгәч сорар. Шулай да буны мөгаен дә тамашасы һәйү дигән номинация буласак, шулай да. Безнең номинациялар онда бар. 12 номинация булачак. Иң сылу һәм сандугач моңына ошаган моңлы һәм инде җитеш-җитек кебек. Менә бик күп бара инде ул. Тамашасы һәйү дигән номинация буласак. Менә Кызыл таң, Өмет, Телесем журналлары һәм тагында бик күп җирдә алар ярышалар. Бuna ошо конкурста Башкортостан халыгы өчен тавыш күбрәкме яки башка регионнар өчен тавыш күбрәк? Мине ошарады ситләтен керә бирәйм теге. Төрлечә бара. Чөнки Бөтен дөнья моны карый бит халыкара бәйгесен. Һәр регион, һәр өлкә үзенең кызы өчен тырыша, куана, тели. Һәм инде кайсыдыр регионда тагында күчеп, анда шушы конкурс оештыручыларга Тиастан компанияның сәйін тәмле бултырда әйткәндә Тиастанның тәмле сәйдәре Башкортостанның иң зур сауда кибеттерендә хатылы һәм сөттә кирәк. Әлбәттә кирәк. Карагыз әле һөт дигәндә, бына бая әйтеп беткән идек.
конкурста бына сөйләбелә, бына һуңгы этапта Әйе. кызлар хәтта тукмасты карттылар дип әйткән. Әйе, ансы безнең сайлап алу туры Казанда үтә. Казанда Бына аларның был юлы тукмас карттырагызмы? кырыктылар, кистеләр Казанда булды. Бына эфирә кыркысактармы? Юк. Нишләп? Өфедә шушы 12 кызны бирделәр дә без аларны тамашачыга бирергә әзерлибез. Һәм инде Әлбәттә, бу кызлар белән барыбер дә Гөлбикә ханым да Аиша журналының мөхәррире алар белән сөйләшеп булды. Кызларны үзләрен җиңеп икенче образ күрсәтергә түгел. Мәсәлән, кыз йомшак икән, йомшак күңелле икән, аны бит инде патша бикә итеп күрсәтеп булмый. Менә шушы хатын-кызның сыйфатлары да, шул зур шәхесләр дә кызларга туры килергә тиеш. Һәм монда ниндидер куркып, аларны шибеләрне күбек сәхнәгә чыгары түгел, әзерләп, матур итеп, үзләрен яратып, талантларын ачып, шушы матурлыкны күрсәтергә. Безнең әңгәмәгә ниһаять тамашачыларыбыз кушылат. Тыңлап үтәйек. Һаумыгыз, хәерле иртә, танышайык. Һаумыгыз, Гөлшат булам, Баязит авылыннан, Зәлия Хәсәминең авылдашы. Мин сезне барыгызны да котлыйм. Республика, хәерле иртә, республика. Хәерле иртә. Зәлиягә телим уңышлар. Зәңгәр юллар, аның шушы эшләгән эшләре уңышлы булсын. Мин аның өчен бик сокланам да, аны яратам да. Мин шул хәтле сезнең өчен Мин сезнең өчен даже переживать итәчәкмен иртәгә. Үзем бара алмасам да. Башкортстанда алда булсын, Татарстанда алда булсын. Шулай да Башкортстан алдарак булсын. Чөнки бездә үтә был конкурс әмәрдә. Башкортстан кызлары һәр вакытта матур милләтенә карамастан. Ризаһым. Һәм шуны әйтәсем килә, барыбер дә Башкортстан үзебезнең Башкортстан халкы, Уфа кешеләре бигрәк тә аларның күңелләре матур, алар ачык йөзле, ачык күңелле. Безнең кызлар барыбер дә менә Казанда булганда икенче сайлап алу турында, Татарстанда үткән татар кызында да булырга туры килде. Анда инде бик күп районнар, шәһәрләр булды. Шуннан да бар кызлар да шул хәлле матур итеп әзерләнгәннәр иде. Татарстан кызында булган. Кызлары матуррак иде, шулаймы? Ул төбәк белән сокланабыз һәм сагынып Уфабызга кайтабыз. Әлбәттә, шулай рәхмәт сезгә иртәнгә мәгәдәсен. Зур рәхмәт. Иртәгә очрашканга тиклем. Амин. Шулай булсын. Дигән шанста калай. Багысы бит хәдә буш ибәрмәйбез. Багысы бит Сәстан компанияның тәмле сәйдәрен һезгә бүләк итәбез. Кызлар белән бергәләшеп. Рәхмәт. Кызларна. Юк, үзегезнең сибәрдәрегезнең әсәр оештыру комитеты. Команда булганда эшләр була. Командага рәхмәт. Оештыру комитеты хатып алабыз син. Ям, буны күрсәтәсез. Рәхмәт сезгә зур итеп. Артабан эфирдә Россия Башкортстан каналы эфирен иртәнге хәбәрләр дәвам итә. Худды Гөлнара Кадакбаевага тапшырабыз. Һуңгы мәгълүматлар белән танышкандан һуң студиялә конкурста катнашучы кызларда сәламләр безнең каналда калыгыз.